Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, НТР каналында көн темасы тапшыруы. Бүген аны мин, Гөлия Нигъматуллин, алып барам. Бездә кунакта Түбән Кама муниципаль районы имам мөхтәсибе, Үзәк Җәмигъ мәчете имам хатибы Салих хәзрәт Ибраһимов. Хәерле кич. Әңгәмәне мөселман дөньясы өчен әһәмиятле һәм мөһим яңалык буенча фикер алышудан башларга тәкъдим итәм. Яңа микрорайонда яшәүчеләр ниһаять яңа мәчетле була. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Аллаһның рәхмәте белән инде быел без шундый зур эшләр инде алга таба күрәбез. Һәм инде 35-нче А микрорайонның яшәүчеләр инде әлбәттә хәтта үзенең йортларыннан ушбу эшләрне күрәләр. Аллага шөкер, бүген көнне без 321 свае инде субай кактык. Аллага шөкер, инде мәчетнең нигезе безнең инде әзерләнеп бара. Ростверк эшләре хәзер алып барабыз инде. Ул теге фундамент, бетон кабул итү һәм башкасы. Әле безнең бар шул ук территорияда инде мәчет территориясында инде без безнең кибеттә каралган, шулай бит инде. Аның өчен инде аерым безнең субайлар кагабыз. Анысы да булырга тиеш, чөнки ниндидер булса да инфраструктура булырга тиеш. Шулай бит инде кеше әгәр дә мәчеткә килә икән, аның теге төрле теләкләр булырга мөмкин. Шул ук яулык, мисал өчен диспә булсынмы, Коръән мусхаф сатып алырга теләсә, шунда аның мөмкинчелек булыр иншалла. Мәчетнең проектына килгәндә кем тарафыннан расланды, ниндирәк була ул? Имам кеше мәчеттә эшләүче, инде мәчет өчен җаваплы кеше. Әлбәттә, ул мәчеттәге булган бөтен хуҗалык өчен җавап бирә һәм әлбәттә аның өстендә теге намаз укыту гына түгел, хәтта теге аның расходлары шулай бит инде бик аны борчый. Шуңа күрә инде әлбәттә без хәзерге проектларны шулай карыйбыз. Ул беренчедән затратный булмасын, теге расход күп булмасын, һәм киләчәктә аны ничек, менә рушат әйтәм инде, обслуживать итер өчен теге катлаулы булмасын дип. Әйе, без телибез, ул булсын матур, ул булсын шундый теге безнеңчә, ничек тә татарча дип әйтәбез, тюльпан формалар булсын анда, төрле манаралар шундый матур әйт. Әмма ләкин хәтта бүген көнне без күрәбез, нинди безнең кышка шамаган шабетне, мисал өчен яңгыр яуса, о каядыр киреп аннан соң салкынлар килсә, тиз арада теге хәтта таш булса да ул чыдый алмый. Табигатьнең теге кеше дип әйтәбез инде, бит мисал өчен ул менә шул матурлыкны җимерә башы. Шул матурлыкны саклар өчен күпме акча кирәк мисал өчен. Шуңа күрә әгәр дә инде без бүген көнне мисал өчен төрле мәчетләр төзибез икән, шәһәрнең бер почмагында без шундый тегәзрәк заманча булсын дип теләгән идек. Беренче яктан ул кыйбат булырга тиеш түгел. Ягъни аның яме гадилектә булырга тиеш. Ул гади булырга тиеш. Шуңа күрә әйтәм бит, безнең максат иде аның эшендә ничек кешегә уңайлы. Әйбет. Икенче яктан ул бит инде шәһәрдә булгач, аның матурлыгы да булырга тиеш. Шуңа күрә инде без күбрәк карадык аның тышкы, мисал өчен без шундый махсус шундый таш дип әйтәбез. Без шул ташларны мисал өчен Германиядән сайладык. Ул клинкерный кирпич дип атала инде ул шундый таш, әйбет. Ул матур үзе һәм ул озакка чыдый торган. Безнең максат булган иде, менә шул җидар дип әйтәбез, стеналарны, әйбет, менә бу мәчетнең сыйфатлы матур ташлар белән бизәргә дип. Шуңа күрә максат безнең мәчет булсын. Әлбәттә, аның манарасы да бар, Аллага шөкер. Манарасы аның аерым булачак. Аның өчен без аерым субайлар кактык. Шуңа күрә манараның 27 метр булачак, Алла белсә. Хәтта без аны шулай карадык, менә безнең бит инде ерак түгел Химик проспекты, анда City Mall шундый зур торговый центр әйтәбез, кибет әйбет. Менә шул юлдан манара күренсен. Кайчан төгәлләнә, кайчан шәһәрдәшләр инде менә шушы күркәм мәчетне күрә алачак? Без үзебезгә инде 22-нче елның Рамазан айының ахырында дип шулай хыялланып торабыз инде, Алла берсә.
Әмма ләкин ничек безнең шәһәрдәшләр катнашыр, шуңа карарга кирәк. Аллаһның рәхмәте яусын, бүген көнне мәчеткә килеп, менә минем дә өлешем булсын дип килүчеләр бар, садака салалар. Хәтта без үзәк мәчеттә шундый монитор урнаштырдык, күргәнсездер инде. Кеше мисал садаканы сала һәм бара онлайн трансляция дип әйтәбез бит. Анда бүгенге менә мизгилдә нинди эшләр алып барыла, бөтенсе күренә. Без мәчетнең юл аша каршы бинага куйдык махсус шундый видеокамера. Ул онлайн күрсәтеп тора, ничек шул стройплощадкада нинди эшләр бара. Шуңа күрә кызык. Иртән киләсең, ике субай кагалды, чыгып барасың мәчеттән, карыйсың 18, менә шулай. Шуңа күрә хәзер бүгенге көнне кеше керә мәчеткә, садака сала, ләкин карый, кая сала ул? Ул күрә, аның алдында монитор дип әйтәбез, телевизор, анда ничек эшләр бара, техника керә, бетон түгә, кемдер кабул итә, менә бөтен эшләрне бөтенсе күрсәтеп бара менә шул монитор. Шуңа күрә инде хыялланабыз, Алла бирсә, 22 елның Рамазанның айының ахырында инде Алла бирсә, хәтта бәйрәм көнне бәлки безнең шундый тантаналы ачылыш булыр иншалла дип шулай хыялланабыз, Алла бирсә. Чыннан да мәчетләр төзелә, бу бик күркәм күренеш. Без белгәнебезчә, элекке вакытларда күбрәк мәчеткә өлкәннәр йөри иде. Хәзер намазга яшьләр дә баса, яшьләр дә дингә килә. Сез моны нәрсә белән аңлатасыз? Беренчедән, мисал өчен үземнән башлыйм, чөнки тәҗрибә. Шулай бит инде. Мисал өчен мин мәчеткә 2000 елда йөри башладым. Инде төпләп шулай намазларны укып. Ул вакытта бабайлар һәм яшьләр иде. Карагыз ничек. Бабайлар, өлкәннәр һәм яшьләр. Урта буын юк иде. Берничә генә кеше. Һәм яшьләрнең дә возрасты ул шул 18, 19, 22, 25 яшьлек. Менә 18-тән 25 яшькә хәтле. 40-лар аз иде. Ondan соң, менә бер 5-6 ел үткәч, урта буын килә башлады. Һәм менә бүгенге көнне мисал өчен безнең бабалар алар аз. 60-ка, 70-ка җиткәннәре мисал өчен бит, алар аз. Хәзер күбрәк 50 яшьлек, 55, 60. Урта буын. Һәм яшьләр. Менә мисал өчен 2007-дә мин официаль рәвештә инде мәчеткә эшкә кердем. Ул вакытта мисал өчен вакыт торучы га әле безнең бабаларның арасында чират тора иде. Кем иң яхшы дуга кыла, кем матур итеп Коръән укый, аларның арасында мин әзрәк сайлый идем. Кемне утыртырга дип, бит. Ә бүген мисал өчен бу икенче буын, урта буын, ул ничектер менә шундый теге мәчеттә, теге вакытта торам, дуга кылырга өйрәнәм, мәҗлескә җөрим дип андыйлар бик аз. Шуңа күрә мен нәрсә әйтәсем килә, дин ул ритуаль, менә шундый рәвештән ул тормышка керә башлады. Мисал өчен бик күп хәтта пенсиягә чыкмады әле эш урында, булсын ул табиб, врач булсын ул педагог булсын, хәтта каядыр теге хезмәт итүче, мисал өчен алар намазда. Һәм алар әле пенсиягә чыкмады, бит. Әмма ләкин тормышны хәзер дин белән бәйлиләр. Яулык капланалар, сакал үстерәләр, шулай бит инде. Менә шуңа күрә ни сәбәп дип кемдер сораса, Аллаһның рәхмәте дип әйтәбез инде без хәзрәтләр. Шулай бит инде. Бу яхшы күренеш. Әмма ләкин әле бит динеңне син өеңдә дә, эш урынында да тотыр өчен әле анда булган таләпләр һәм шартларны син үтәргә тиешсең. Ягъни эш урынның бар, аның үзенең тәртибе, шартлары, шулай бит инде. Үзенең протокол дип әйтәбез, шулай бит инде. Обед вакыты булсын, мисал өчен ниндидер теге эш вакыты үзе бит инде шундый ул теге, аның тәртибе бар. Шуңа күрә син төрле вакытта теге менә хәзер намаз укыйм дип
намазга басмыйсың, шулай бит инде. Күпмедер көтәсең, мисал өчен. Шуңа күрә мин монда әйтер идем, заманы шундый дип әйтү дөрес түгел. Чөнки ничек әйтәсең, заманы шундый. Монда күбрәк менә шул мәгълүмат ягыннан, информация ягыннан кеше хәзер күбрәк укый, Инстаграмда, мисал өчен ВКонтактеда, хәтта бик күп интернетта, бик күп син менә бу дин турында зрәк мәгълүмат аласың. Бәлкем мәчеттә дини белем алу буенча курслар да оештырыла, аның да файдасы бардыр. Кешеләр үзләре килеп нечкәлекләрне аңлыйлар, намазга басалар. Ну, монда әйтәсем килә нәрсә. Кичке дәресләр безне менә 1996 елдан безнең кичке дәресләр эшләп килә. Әмма ләкин мин әйтмәс идем, менә мисал өчен ниндидер үзгәреш бар дип. Менә ул теге гадәтчә шулай бер елына шул ел башына мисал өчен бер 200ләп апа килә инде. Хатын-кызлар бит 150дә 40-50 арасында инде ират кешеләр килә. Кичке дәресләргә. Шуңа күрә теге һәр ел шулай. Саны бик артмый. Теге ничектер кинәт үзгәреш юк. Әмма ләкин менә мисал өчен моңа хәтле 2 атна эчендә без шәһәр күләмендә намаз бәхет ачкычы дип шундый чараны игълан иткән идек. Кем мисал өчен тиз арада намазын гына өйрәнергә теләсә, ул шимбә көнне килергә тиеш иде. Без аны вакытын да күрсәттек, көнен дә күрсәттек, бөтенесен тәгәзрәк кызыксындырыр өчен инде әзрәк шулай ничектер җәлеп итәргә тырыштык инде. Карагыз, шимбә көнне, беренче шимбә көнне 165 кеше килде. Аларның арасында 140 хатын-кыз, 25 иратлар инде. Шуңа күрә менә кичке дәресләргә алай килми, мисал өчен бит. Намаз гына өйрәтәбез дип игълан иткәч 165 кеше килде, әлхәмдүлилләх. Һәм ул инде безнең шимбә саен 5 шимбә 5 дәрес дип әйтәбез аны. Русча әйтмәкче экспресс метод обучения намазу. Һәм киләсе шимбә көнне әле алар үзләре белән кешеләр алып килделәр. Хәтта безгә урын булмаса да, менә шундай идәндә генә утырып язып барам, күп чыгармагыз гына дип, менә шулай кай берләре шулай бик сораган. Шуңа күрә без үзебез гаҗәпләнәбез. Ул безнең кулыбызда түгел. Әлбәттә без Аллаһтан сорыйбыз, я Рабб, малла хәерле кешеләрнең арасында теге намаз укучылар күбәйсен иде, теге күбрәк булсын дип, бит теге дингә карата якын булсыннар дип теге. Шуңа әмма ләкин Аллаһ Тәгалә үзе бирүче. Шуңа күрә без тырышабыз, без өндибез, әмма ләкин кеше үзе уйлап, фикерләп, беренчедән, икенчедән әлбәттә Аллаһның рәхмәте. Дингә килү ул бер Аллаһның рәхмәте. Теләүчеләр булгач, димәк, әлеге проект әле дәвамлы булыр. Әйе. Безнең киләсе акция дип әйтәбез инде, теге җыелыш, икенче этап дип әйтәбез. Ул март аенда булачак. Шуңа күрә кемгә кызык, мисал өчен, кем намазны тиз арада өйрәнергә тели икән, ул мәчеткә килеп язылсын, аннан соң аңа шалтыратып көнен, вакытын әйтерләр һәм инде иншалла менә шулай беренче адым булыр мәчеткә килергә. 2020 ел Татарстан Дини нәзарәте тарафыннан туган теле елы дип тә игълан ителде. Әлеге өлкәдә дә сез зур эш алып барасыз. Шулай бит, татар теле курслары оештырыла. Әлеге курсларга кешеләр йөриме? Монда бик кызык килеп чыкты, чөнки без үзәк мәчеттә аерым бер бүлмә оештырдык. Аны инде без бер 3 ел элек шулай бер бүлмәне табып, аны ремонтлап, матур итеп шулай әзерләп куйдык. Хәтта мин шулай әйттем, монда татар тел дәресләрен тыш берни дәрес булмаячак дип. Шулай әзрәк теге, аңа махсус шундый игътибар бирдек. Хәтта Аллаһның рәхмәте безнең Альфия Сулеймановна бит инде безнең бу чаралар өчен җаваплы. Ул шундый тәҗрибәле, шундый дәрәҗәле укытучыларны җәлеп итте. Һәм без инде игълан иттек, кем тели шул килсен, татар телендә өйрәнсен. Хәтта безнең нәзарәтебез бит инде аерым шундый бер китапларны, аларның аерым шундый бер бүлек дип әйтәбез инде бит, шундый бик матур, шундый бик җиңел теге беренче тапкыр кеше килгән өчен, теге татар телен өйрәнер өчен бик шундый җиңел, шундый уңайлы китапларны барлыкка китерде. Шуңа күрә аны безгә тараттылар хәтта.
Без шул китаплар белән инде шул дәресләрне алып барабыз. Иң кызыгы нәрсә, менә мәчеткә йөрүче түгел, гади кеше мәчеткә шул татар телен өйрәнер өчен шундый безгә мәчеткә килә башлады. Кызык. Чөнки без бит уйлаган күбрәк теге мәчеткә йөрүчеләр үзләре татарча өйрәнсеннәр. Мисал өчен мин шәхсән үзем бит инде теге шундый заманда яшәдем. Мисал мин хәзер татарча сөйләшсәм дә мин русча уйлыйм. Мин сөйләшкәндә дә тәрҗемә итәм үземә. Шуңа күрә әмма ләкин тырышам, Алла бирсә, әле киләчәктә өйрәнербез әле матур итеп сөйләшергә. Әмма әйтәм бит, гомумән мин хәтта үзем мәчеткә йөри башлаганда, безнең әйтәм бит ул вакытта бабалар күп иде. Так, татарча сөйләшегез, монда мәчетне татарча сөйләшә кирәк дип. Әмма ләкин беләсезме, менә шундый мәҗбүри итү бит. Ул файда китермәде. Мисал өчен миңа шәхсән миңа үземә менә татар телгә карата мөнәсәбәтне үзгәртү ул инде күбрәк Юсуф хәзрәттән ничектер менә шулай мин алдым менә ничектер аның ул бер кашан да әйтмәде так җегетләр татарча сөйләшик дип. Ул үзе татарча сөйләшә, аны хөрмәт изеннән аның белән татарча сөйләшә башлыйсың. Аның белән сөйләшәсең, ул гел тиге дөрес булмаса әзрәк төзәтеп җибәрә иде. Шуңа күрә мәчет бит ул әйтәм бит ул шундый урын, анда намаз укыйсың, дуга кыласың, Коръән укыйсың, шуша бит инде. Әмма ләкин үзара аралашу һәм татар тел белән аралашу ул факат менә әгәр дә җитәкче булсын шундый хөрмәтле кеше, абзый, бабай булсын, хәзрәт булсын, бит аны хөрмәт изеннән аның белән татарча сөйләшә башлыйсың. Салих хәзрәт, студияга килүгез һәм кызыклы әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Хәзер шәһәрдәшләргә җиткерәсе теләкләрегезне юллый аласыз, рәхим итегез. Киләсе көннең кадерен белеп, синең белән бергә яши торган, синең гаиләң, синең тормыш иптәшең, балаларың, әти-әниең, аларның кадерен белеп, менә бүген көнне иминлеген кадерен белеп, анысына кадерен белә кирәк. Аллаһның рәхмәте, без шундый муллы заманда яшибез, Аллаһка шөкер. Кибеткә каядыр кермәсәң дә төрле тәмле ризыклар, ашамлыклар саталар, бит. Әле безнең бабаларыбыз андый хыялланганда түгел, бит. Шуңа күрә әгәр дә адәм баласы шулай иртән торып Аллаһка шөкер итә, һәм аның янәшә булган, аның туганнары өчен, хәтта күршеләр өчен, дуслар өчен, алар өчен куанып, алар өчен борчылып, динебез өчен, милләтебез өчен, халкыбыз өчен файдалы булырга теләсә, иншалла, ул вакытта инде бу иң бәхетле кеше булачак. Киләчәктә дә менә шулай булганын саклап, үз балаларга тапшырып, инде дугалар белән, изге гамәлләр белән үз тормышыбызны оештырыйк. Рәхмәт теләкләрегез өчен без сезнең белән саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мин исегезгә төшерәм, сез көн темасы тапшыруын карадыгыз. Бүген аны мин Гөлия Нигъматуллина алып бардым. Студияда кунакта Түбән Кама муниципаль районы имам мөхтәсибе, Түбән Кама Җәмигъ мәчете имам хатибы Салих хәзрәт Ибраһимов булды. Киләсе очрашуларга кадәр.